искә ала. Менә күршеләр керсә дә, туганнар кайтса да, гел шул йөрәгенә төшкәндер инде, сугыш турында дулкынланып сөйли инде ул аны. Үзебезнең туганыбыз, әнинең абыйсы Нурияхметов Нургали абый белән дә сугыш вакытында очрашканнар. Аны да еш искә ала. Йөрәгенә төшкән инде ул аны, дулкынланмыйча сөйли алмый инде. Безне инде олыларны олы итәргә, кешеләрне кеше итегез дип өйрәтте. Бәхетне кояш чыкканчы өләшәләр дип инде. Без инде эшләп үстек. Инде әнием дә укытучы иде. Безгә гел шулай тәрбия биреп үстерделәр. Рәхмәт аларга. Хәзер Түбән Камада яшим инде. Менә кышка әтине алып китәбез. Шушы вакытта алып кайтабыз.